Тапшыруыбызны дәвам итәбез һәм матур балакайга юлланган кытлау хаты бар почтабызда. Бу юлы кечкенә Йылдыз, Ульяновск шәһәрендә яшәүче Шарипова Алина Раилевнага 3 яшь тулу уңаеннан, Урта Зирешка авылыннан яраткан әбиләре Сажида Софиулловна һәм әбисе Зифа Абдулкадировна, әтисе Раил Рафаилевич, әнисе Гөлнара Рәшитовна, апасы Римма Рафаиловна, абысы Ринат Шәүкәтович иң җылы теләкләрен җиткерәселәре килә. Алиночкабыз, аңламасаң да, үсеп җиткәч бу видео язманы әти-әниең күрсәтерләр дип өметләнеп, сагылмалы кытлау хаты язарга булдык сиңа, балакай. Күз нурыбыз, безне шатландырып яшәүче татлы җимешебез. Әкрен генә үсеп, матур кыз булып җитешеп киләсең. Балакайыбыз, ятлар түгел, кайчак үзебез дә артык сыкланып карагач, күз тимәсен әле дибез. Син күпләрнең хыялы гына булган матур кызчыгыбыз. Йөзең айдай, сүзең балдай, тавышың чишмәдәй шылтырый. Яратуыбызның көчен беләсең инде син. Ихластан кызыбыз, сиңа бәхет телибез. Балачагың иң озыны, иң матуры булсын. Әткәң әнкәң өчен горурлык, безнең өчен җан куандырырлык бала булып үс. Алинаның күзләреннән шатлык бөркелеп тора. Синең бүген бәйрәмеңдә өебез шау-гөр тора. Күрәсеңме инде шатлык, син китердең тормышка. Насыйп итсен сиңа үскәч ирешергә уңышка. Юлларыңда фәрештәләр саклап йөртсен балам. Шатланып кытлап мин сине бәп итеп үбеп калам. Тәпи басып, матур итеп йөрисең әкрен генә. Синдәй балалар туа ул тик меңнәргә бер генә. Күз тимәсен, бәхетле бул, саулыкка туенып яшә. Әти-әниең, әби-бабаң булсыннар гел янәшә. Алиночка, үзеңнең фото сурәтләреңне күреп шатлангансыңдыр инде, балакай. Алдагы җырга тагын да күбрәк шатланырсың дип өметләнәбез. Бәхетле бул туган көнең белән.